Гуманитар гимназия интернатының яңа бинасының бірінші шығарылышының соңғы қоңырау бейрамында сәлемлейбіз. Бүгін мәктебіміздің шығарылыш сынып оқушылары үшін соңғы қоңырау яңғыраяшақ. Соңғы қоңырау мәктепне тамамлап зор тұрмышқа юл алған егіттер һәм қызларны алдағы күндердің ғажайып мотор да, тыңғысыз да, сұқланғыш һәм ауыр да екенін кисәтеп киләсіман. Әлеге қоңырау тавышы аларның мәктеп белән саубулашу авазы да. Әзер умберләребезне көчле алкышлар белән қаршы алыйк. Менә алар. Акты күпме сулар, үтте ничә еллар һәм әлеге укучылар нинди фәннән еге бирәселәрен ниһаять билгеләделәр. Тагир Салихов, Регина Таймасова, Аделя Усманова. Мәктәп култыгында гына яшәп, 8-15 генә килеп күрешү шундыйгаларыбыз. Зилия Мансурова һәм Айгөл Файзуллина. Болашақтан оқу таксист профессиясы өзләштергән егетләребез Искәндәр Дәүлетбаев һәм Раил Хусайнов. Мухаммед Али, Криштиано Роналдо, Александр Большуновлар кебек күренекле спортсменнар читтә торсыннар. Чөнки безнең киберспорт буенча бөтен дөнья алдынгылары бар. Данияр Шайхразиев, Айгиз Газетдинов, Алмаз Насыров. 12 ел хоккейга йөреп, шорт-трек ярышында абынып егылган Булат Гарипов. Мәктәп ишегенең кайсы якта икәнен онытып баручы Камилә Багаветдинова. Сәйдәш, бар авыруга да активированный угол тәкъдим итүче булачак фармацевт. Оренбург пистәсеннән качып, ватанышның аборигеннарыннан да яхшырак белгән укучыларыбыз Данис Музин һәм Рәсүл Рафиков. Бер тусовка, бер дискәтүктә калдырмый барысына да өлгерүче кызларыбыз Алия Абдуллина һәм Таңсылу Хазиева. Яш буенча иң кечкенәсе булса да, барыбыздан да 5 башка биегрәк. Айдар Хабибуллин. Әти-әниләреннән акча алып кире кайтармаучы иң күренекле финансистлар. Динар Илдарханов, Әмир Харисов, Ралиф Гиздатуллин.